Hey, biz yine kıttık gelip jittingmi? Hey, bizim de hazır esin hazırmı? Selam dostlar. Selam Salat. Nihayet bugün kelip жетті. Нендей күн Шолпан? Нешегенде нинди күн? Бүгін бит Салат тапшыруның бірінші жейге шығарылышы. Бу бір генә әйберне аңлата ала. Сәләтле җәй старт алды. Демәк, біз бүгін шығарылышны Салатның жей аналарын мұхитында өткерәчәкбез. Сез әзерме? Без башлыйбыз. Руслан, хәтерлисең, без синең көтән түгел Болгар туган тел алан турында сөйләшкән идек. Әлбәттә хәтерлим. Иң борынгы алан бит ул. Быел аңа 10 ел. Сәлкә, Шайдаманнар. Нәкъ шулай, Руслан. Һәм иң көтеп алган вакыйга Болгар туган тел аланы кире изге Болгар җиренә кайтты. Анда 7 көн, 400 сәлкеш, 8 сәгать уку кыты программасы. Монда әле тагын бик күп әйберләр. Тулырак киләсе видео язмада. Җәйнең иң күңелле мизгеле аланнарга барган вакыт. Яңа дуслар табу, уен көлке, якты хатирәләр. Сәләт аланнары да үз эшчәнлеген башлап җибәрде. 10нчы Төбәкара Болгар туган тел форумы янәдән Болгарда. Без Болгарга кайтуыбызны дәвам итәбез. Мәгариф һәм фән министрлыгы ел сайын менә шушы изге Болгар җирлегендә үткәрә тел сменаларын. Тел сменаларының әһәмияте бигрәк тә безнең балаларыбызда туган телгә мәхәббәтне арттыру һәм аларның туган тел һәм әдәбияты белән кызыксынуларын арттыру. Менә бу безнең җәйге ял сменаларының әһәмияте шунда балалар беренчедән сәламәтләнә, икенчедән алар туган телләрендә аралашырга, рәхәтләнеп сөйләшергә тагын да ныграк өйрәнәләр һәм тел, әдәбият белән кызыксыну уята. 10нчы смена 7 көн, 400 бала, 8 сәгатьлек уку-укыту программасы. Biz Bulgarda türlü төбәкләрдән балаларны җыябыз. Аларга татар теленә карата, безнең мәдәниятебезгә карата, шундый җылы, тирән, кызыксыну хисләрен сеңдерәбез. Әлбәттә, ул балалар өчен бик зур бәйрәм. Урыны да, исеме дә, җисеме дә бөтенесе туры килә. Сәлкә Шайдаман, ак кепка, сары футбол, кәеф ничек дип сорасаң да җаваплары бер. Шәп. 3 ел рәттән Болгар туган тел аланы биләрдә узган иде. Быел исә без янәдән Болгарга кайттык. Нишәнче тапкыр да Сәләтнең аланына барсам да, мин һаман да һәр чакта беренче тапкырларга барган кебек дулкынланам. Мин бик шат дөресен әйткәндә, һәм дә инде шанып калам, бу бүгенге лагерь Болгар туган тел шулай иттереп, янәдән ел сайын үз ишекләрен, талантлы сәлкешләр өчен ишекләрен ачыр һәм көтеп калды. Аланның төп максаты татар телен, мәдәниятен өйрәнү. Шуның өчен алан программасы татар телен, мәдәниятен өйрәнүгә, телнең төрле өлкәләрдә гамәли кулланышын арттыруга юнәлтелгән. Татар теле дәресләре кызыклы сәхнәләр һәм очрашулар, спорт ярышлары, иҗади һәм интеллектуаль чаралар. Булар барысы да Болгар туган тел аланында. Нинди матурлык, бу безнең бабаларыбызның, ата-бабаларыбызның җире. Без бирегә инде 10нчы мәртәбә кайттык дип әйтергә була. Безнең балаларның бирегә төрле җирләрдән, төрле төбәкләрдән рухланып, менә шул туплану, җыелу, тамырларны барлау һәм Болгарны яңаша үстерү башланды һәм матур менә шундый бер күренеш булып дәвам итә. Быелгы смена нәрсәсе белән истә калгансың? Болгар туган тел аланы мөхитен тояр өчен алдагы мизгелләргә күчәргә тәкъдим итәм.
IT, медиа, график дизайн белән кызыксынучы балалар шулай ук сәләттә Манзара аланында. Менә бит нәкъ безнең юнәлеш, Руслан. Шуңа күрә дә инде бүгенге чыгарылышыбызны Манзара аланында яздырабыз. Һәм сезне дә чакырабыз. Манзарага рәхим итегез. IT һәм медиа өлкәсенә гашык сәлкешләр җәйләрен Сәләт Манзара аланында башладылар. Миңа да бу юнәлешләр бик якын, шуңа күрә мин дә бер генә көнемне булса да биредә уздырырга булдым. Әйдәгез, сезне дә чакырам. Сәләт Манзара сәләтнең профильле аланы ул Татарстан Республикасының сәләтле балалар һәм яшьләрен табу һәм үстерүгә, өстәмә белем бирүгә, уку өчен уңайлы шартлар тудыруга юнәлдерелгән. Смена инде 3нче ел үз ишекләрен ача. Безнең монда сменабызда 90 бала һәр ел саен җыела. Балалар инде үзләренең портфолиодан сайлана, анда алар үзләренең грамоталарын, активлыкларын тыгалар һәм инде портфолио буенча без балаларны сайлыйбыз. Тематика безнең IT һәм медиа. Һәр ел без аны яңартырга тырышабыз. Яңа, мәсәлән, бу елны без нейросеть дәресен, нейрошелтәр дәресен кертергә булдык. Һәм инде безнең сменабыз гел Аргамак базасында, Каму тамагында, шушы матур җирдә үтә. Әйтелгәнчә, Сәләт Манзара аланы программасы IT һәм медиа юнәлешен тирәндән өйрәнүне максат итеп куя. Уку-укыту программасы 2 өлештән тора. Беренче өлеш IT юнәлешен өйрәнү, ә икенче өлеше медиа контент ясарга өйрәнү белән бәйле. Каждый день у нас до обеда проходит вся образовательная программа с преподавателями, приезжими, студентами, которые имеют опыт в педагогике и в таких направлениях, как Java-программирование, анимация, видеопродакшн, как говорили, нейросети, то есть создание каких-то продуктов в нейросетях и саунд-дизайн. У нас есть преподаватели, которые вместе с детьми записывают песни, вместе с битами, с музыкой и так далее, и в конце у них получится какой-то продукт. И также на всех предметах, которые они изучают, у них получится в конце продукт, на воркшопе они все покажут. Менә монда бит инде юнәлешләр безнең IT, медиа, син бу юнәлешләрдә идә дә шөгыльләнәсеңме? Әллә Манзарада кызыксынып киттең һәм алга таба да менә шуның белән шөгыльләнә башладың? Манзарада мин кызыктым. Аннары инде мәктәптә дә йөри башладым инде юнәлешләргә. Мин анимацияга йөрим һәм видеопродакшн. Менә анимациядә нишлисез? Без анимациядә төрле персонажларны ясыйбыз. Мәсәлән, мин кичә үземне ясаган идем пластилиннан. Һәм инде без төрле фигураларны өйрәнәбез, ничек төрле персонажларны нинди урынга куярга кирәк. Бу тема минем өчен бик кызык. Димәк, инде нәтиҗәдә сезнең ниндидер шунда анимацион мультфильм шикелле бер килеп чыгамы? Әйе, һәм без соңгы дәресләрдә үзебез мультик ясарга тиеш булабыз. Әлбәттә, уку-укыту программасыннан тыш, аланда иҗади һәм спорт юнәлешенә караган чаралар да уздырыла. Биебез, җырлыйбыз, төрле мероприятиялар була, анда батллар һәм башкалар. Синең иң яраткан кичке чараң нинди иде? Рэп батл. Рэп батл? Үзең рэп укыдыңмы? Әйе, үзем. Әйдә, миңа да укы әзрәк. Мин аны укыдым, мин белмим аны. Телефоннан укыдыңмы ни? Күздән. Булмады инде, мин инде тегәй бер битбокс итәргә ашхана турында. Яра берәр башка сменада укып күрсәтерсең инде миңа аны. Ярар. Сәләт Манзара аланында беренче тапкырмы син? Юк, мин 3нче тапкыр. 3нче тапкыр. Димәк, син Манзараның инде шундый ветераны. Әйе, ветераны. Ни өчен менә кире кайтасың ел саен бирегә? Беләсезме, Манзара ул минем өем. Мин монда дуслар таптым, яңа әйберләр өйрәнәм. База искиткеч матур. Мин монда уже икенче тапкыр. Беренче тапкыр мин теге елда булдым. И вот хәзер монда. Димәк, инде син кире кайтасың икән, димәк, сиңа ошый, яме? Миңа бик ошый. Беренче тапкыр.
Син? Беренче тапкыр. Әмнә ни өчен нәкъ сәләт манзара аланы сайларга булдыгыз? Я приехал сюда, потому что здесь хороший вожатый, всегда надо пробовать что-то новое. В прошлом году у меня здесь была сестра, ей очень понравилось. Ага. И ты поэтому по ее пути решил уже стопам. По ее стопам. Менә бит. А син ни өчен монда килергә булдың? Ну, просто я вообще не знал, я типа гуляю, потом прихожу домой, и Аника говорит: Арслан, а ты поедешь стрелять в Манзара? А я даже не знаю, что это за смена. Ага. Я знаю только шахес. Все. Ага. И вот приехал, узнал, и как? Если честно, мне тут понравилось чуть-чуть побольше, чем в шахесе. Моны куерга ярыймы инде хәзер? Во-первых, тут не сидишь первые 4 часа в этом, в зале, в актовом. Тут сразу идешь, потом располагаешься, спишь хорошо. Тут вообще уютные очень комнаты, и мне просто тут нравится, бомбезно просто тут. Шундый тәмләп сөйләде, үземнең дә сәләт манзара аланында каласы килә хәзер. Кызлар, ничек сезгә сәләт манзара аланы? Монда бик күңелле, монда бик яхшы айдаманнар, тәмле ашаталар, монда бик матур. Атмосфера, кешеләр, монда шундый бомбезная атмосфера, русча әйткәндә. Һәм минем монда кайтасым килә, һәм сезне дә чакырам. Менә бит шундый матур ноктада сезне чакырып, без әлеге сюжетыбызны тәмамлыйбыз һәм сезнең белән хушлашабыз. Пока-пока. Татарстаннан тыш бүгенге көндә сәләтле балалар әле Кырым сменаларында да ял итә. Әйе, мәсәлән, хәзерге вакытта сәлкешләр сәләт дәрт аланында. Алар анда СММга, җыр, бию, театр сәнгатенә өйрәнәләр, интеллектуаль бәйгеләрдә катнашалар. Шулай ук бик тиздән дизайн, рәсем ясау, спорт юнәлешендәге сәләт җилкән аланы старт алачак. Алардан тыш диңгез буенда тагын 2 смена үз эшен алып барачак. 15 июльдән 29 июльгә кадәр сәләт иҗат һәм инде 2 августтан 16 августка кадәр сәләт Аршан аланнарында ял итеп була. Әле Шулпан Караль, сиңа сыр буларак кына әйтәсем килә. Әлеге сменаларга гаризалар кабул итү һаман да ачык ди. Менә безнең караучы тамашачыларыбызның да теләкләре бар икән диңгез буенда ял итәргә. Алар да бүгенге көндә гаризаларын җибәреп калырга өлгерергә мөмкиннәр. Инде ширкәтчеләрне әйтәбез хәзер база белән таныштырабыз. Дуслар, без сезне ышандырып калабыз. База искитмәле, барысы да бик матур. Безнең сүзгә ышаналсыз. Беркем дә битараф калмаячак. Чувашиядә үтүче осталар бистәсе аланы да үз эшен актив алып бара. Әлеге аланда 8 яшьтән 18 яшькәчә балалар төрле өстәханәләрдә үз көчләрен сынап карыйлар. Ой, Руслан, менә мин дәймен бала чакта шундый теләп шул кул эшләр белән шөгыльләнә идем. Мин хәзер аларга шул кадәр барыр идем дә менә яшем туры килми. Шулпан, син бер шылма, хәзер синең дә андай мөмкинлегең булачак. Добрый день, сәлкешләр һәм әйдәманнар. Добрый день, смена сәләт осталар бистәсе. Кәеф ничек? Кәефләр шәп, димәк, алда безне җәйнең иң текә көннәре көтә. Сәләт осталар бистәсе аланы Чувашия Республикасының Кызыл Чишмә авылында уза. Быел сәлкешләр өчен үз ишекләрен өр-яңа сәләт батыр базасы ачты. Осталар бистәсенең төп юнәлеше инженерлык осталыгы.
Биредә 8 яшьтән алып 18 яшькә кадәрле балалар робототехника, 3D модельләштерү, сәнәгать дизайны, конструкторлаштыру, робототехника, сызым, макетлар ясау, шәһәр төзү, кул эшләре бүлекләре буенча белем алалар. Шулай ук менталь арифметика, телләр, ораторлык осталыгы һәм башка юнәлешләр буенча махсус курслар планлаштырылган. Кызыклы уку-укыту программасыннан тыш балалар өчен шәхси формалаштыруга юнәлтелгән иҗади, спорт, фәнни интеллектуаль чаралар да тормышка ашырыла. Сменага чакырылган кунаклар белән төрле практик өстәханәләр дә үткәрелә. Осталар бистәсе инженерлык юнәлеше булган җәйге ял һәм сәламәтләндерү сменасы. Аларның төп максаты иҗатка гашык булган яшьләргә ярдәм күрсәтү, аларга интеллектуаль һәм рухи үсеш мөхите тудыру. Хәзер җәй көннәре булса да, әйдәманнар сәлгечләр өчен чын яңа ел кичәсен дә әзерләделәр. Аланда Сабан туйда узып китте. Сәлгечләр бәхетле һәм бу айдаманнарның казанышы. Якын дуслар, яраткан абый-апалар, искиткеч база һәм яңа белемнәр. Тел, сәләт, тел, сәләт. Шулпан, нинди Илһам оттың син? Арасам үземнең яшь чакларымны кечереп торам әле. Шулпан, син шулай картмыни? Юк, инде Рөстәм карт түгел, ләкин менә барбер ул саф күңелле матур мизгедләр хатирә булып кына калды. Хатирә, яшь чаклар. Шулпан, син нәрсә сөйлисең син гомумән аңламыйм. Айны Рөстәм, мин үземнең сәләт тел аланда ял иткәнне сөйләм. Әйдә мин сөйләгәнчеме? Син аны үз күзләрең белән күр. Әйдә, карыйк алайса. Йортым. Шуннан да, сәләт тел аланын икенче төрле йортым дип йөртәләр. 15 еллык тарихы булган әлеге аланга бүген без дә кунакка килдек. Сәләтле профильле аланы. Ул Татарстан Республикасының сәләтле балалар һәм яшьләрен табу һәм үстерүгә, өстәмә белем бирүгә, уку өчен уңайлы шартлар тудырырга юнәлтелгән. Сәләтле аланы балаларда чит телләргә кызыксыну уятуны һәм илләр белемен тирәнәйтүне максат итеп куя. Быелгы сменаның иң зур айырмасы ул да булса сәләт телгә быел 15 ел. Без инде үзебезнең юбилейбызны үткәрәбез быел. Шуның өстенә төрле айырмалардан санасак, безнең әйдәманнарыбыз белән эшләр инде ярты елдан артык бара. Шушы сменаны без алар белән әзерлибез. Әйдәманнарыбызга килгәндә, аларның айрым әңгәмәләр үтеп узалар, татар теленә тикшерәбез без аларны. Әйдәман сәләттә ул татар телен камил дәрәҗәдә белә торган гына кеше. Шуннан да, сәләт тел аланында телләрне өйрәнүгә зур басым ясала. Аеруча татар һәм инглиз телләрен өйрәнүгә өстенлек бирелә. Әлеге ике телдән тышта башкаларын сайларга мөмкин. Безнең сәләт телдә 18 көн дәвамында балалар 8 төрле тел өйрәнәләр. Ул да булса испан, француз, алман, инглиш, төрек, кытай, япон һәм әлбәттә татар теле. Көнгә безнең 3 дәрес бара. Дәресләрдән соң балаларга кызыклы остаханәләр үткәрәбез. Еллык тарихы булган алан ел сайын үсештә. Кызыклы программа, балалар белән телләр өйрәнүне яңа алымнарын куллану. Кыскасы, сыйфатка өстенлек бирелә. Нәкъ шуңа сәлгечләр бирегә ел сайын әйләнеп кайта. Сәләт тел сәлгечләре әлеге аланга нинди теләкләр икән? Сәләт телгә инде 15 яшь тулды. Мин аңа шундый ук шәп әйдәманнар һәм күбрәк сәлгечләр килсен дип телим. Мин сәләт телгә телим кешеләрнең күбрәк килүен һәм Сәләт тел аланы кышкы һәм җәйге сменалар гына түгел, шулай язгы сменаларда булуын теләп калам. Хәзер сәләт телгә 15 яшь тулды. Мин аңа озын гомерлек телим. Бәйрәм белән сәләт тел.
Чыннан да, аланга үсеш һәм искиткеч сәлкешләргә дә телисе кала. Һәм бу теләкләр барысы да чынга ашачагына шикләр юк. Мондагы рәхәт мөхитне тояр өчен бер тапкыр булса да безнең сүрәнне ишетергә кирәк. Сәләтле аны, Заела, 3-15. Нуна, карашимәскә, тәкин бүлдермә, хәзер тыңла, йылдыздан яктыра, таштан катыра, минем байрак, минем байрак, минем байрак, минем байрак, минем байрак, минем йортым сәләтем, минем йортым сәләтем, минем йортым сәләтем. Кызым сен төшереп кыздырам, шуны бел. Шәп чыгарыш килеп чыкты, килешәсеңме, Руслан? Әлбәттә килешәм, Шубан. Бер чыгарылыш вакытында күпме аланда кунак булып кайттык. Әлеге чыгарылыш безнең тамашачыларыбызга да ошаган дип ышанып калабыз. Ә бүгенгә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар. Хуш!
Hey, biz yine kütük gelir jitengme. Hey, biz indi hazır, ersin hazır.